Ак мәчетнең тарихы 1992 елдан башлана. Әлеге бинада 3-нче санлы мәхәллә теркәлә һәм Тәнзилә кызлар мәдрәсәсе эшли башлый. 5 ел дәврендә мәдрәсәне 71 кыз тамамлый. Бүгенге көндә алар дин юлында фидакар хезмәт күрсәтәләр, күркәм әниләр булып, үзләренең балаларын мөселманча тәрбиялиләр. 1996 елдан алып мәхәлләне һәм дини уку йортын Рөстәм хәзрәт Шәйхивәлиев җитәкли һәм мәхәлләнең исеме Ак мәчет дип үзгәртелә. Биредәге мөселман дини берләшмәсе эшчәнлеге нәтиҗәсендә 2000 елда шәһәребездә яңа тукталыш, Ак мәчет тукталышы барлыкка килә. 2000 елдан алып хәзер инде Ак мәчет мәдрәсәсендә көндезге бүлектә бары тик иратлар гына укыйлар. Шулай ук иратларга кич көне һәм читтән торып уку мөмкинлеге дә бар. Хатын-кызларга килгәндә, алар кичкә һәм читтән торып уку бүлекләрендә дини гыйлем өйрәнә алалар. Ак мәчетнең барлык уку бүлекләрендә Җөмһүриятебездән һәм Русиянең башка төбәкләреннән килгән 255 шәкерт укый. Алар өчен бөтен уңай шартлар тудырылган. Тиешле таләпләргә туры китереп җиһазландырылган уку класслары, ашхана, спорт зал, китапханә, юыну бүлмәләре, намаз залы һәм 2-3-4 кешелек бүлмәләрдән торган тулай торак, барысы да бер бинада. Ак мәчет мәдрәсәсендә урта һәм югары дини вә дөньяви дипломнарга ия булган 12 мөгаллим һәм мөгаллимә укыта. Мондый югары әзерлекле кадрларның булуы шәкертләргә бөтен Русия һәм дөнья күләмендәге югары сыйфатлы белем бирүне тәэмин итә. Мәдрәсәдәге уку теоретик гыйлем бирә. Яңа укыту программаларына ярашлы рәвештә Ак мәчеттә практик күнекмәләргә дә зур игътибар бүленә. Мәдрәсә шәкертләре уку таныштыру, педагогик һәм һөнәри практикалар үтәләр. Мәсәлән, шәкерт мәчеттә практика үткәндә 5 вакыт намазны җәмәгать белән уку тәртипләрен үзләштерә, килгән өлкәннәрне хөрмәт итәргә өйрәнә, дежурдагы бабайга булышып, кешеләр белән аралашу серләренә төшенә, дини мәҗлесләрдә катнашып, аларны алып барырга, вәгазь сөйләргә өйрәнә. Укучыларыбыз мәдрәсәдә һәм якшәмбе төркемләрендәге дәресләрдә практика үтеп, мөгаллим һөнәре осталыгына төшенә. Хезмәтебезнең җимешләре урта дини белемле кадрлар чыгару. Әлбәттә, аларның күпчелеге тиешле шартлар булганда, дин юлында мәчетләрдә имам һәм мөгаллим булып эшләргә әзер. 2016-17 уку елында мәдрәсәне 21 ират һәм 29 хатын-кыз тамамлады. Алар чыгарылыш имтиханнарын бирү белән бер рәттән диплом эшләрен дә уңышлы якладылар. Шулай ук Ак мәчеттә күп еллар инде якшәмбе мәктәпләре уңышлы эшләп килә. Үткән уку елында биредә мәдрәсә дипломына ия булган 57 укытучы белем биргән, 78 группада укыган 1205 кеше республика буенча бөтен мәчетләр каршындагы курсларда укучылар санының 10% тәшкил итә. Ягъни Татарстан Җөмһүрияте мәчетләрендә укыган һәр 10 кешенең берсе Ак мәчеттә дини белем өйрәнгән. Мондый укулар шәһәребездә тынычлыкның, именлекнең нигезен тәшкил иткән, дөрес дини юнәлешнең таралуына сәбәпче булып тора. 2 февральдән алып Татарстан шәһәрләре мәчетләрендә башланган туган телне өйрәнү проекты кысаларында Ак мәчеттә татар телен өйрәнү курслары башланды. Мәдрәсәдә ел сайын Кама төбәге һәм Тукай, Минзәлә, Актаныш районнарындагы мәчет укытучыларының белемнәрен арттыру курслары үткәрелеп тора. Әйтергә кирәк, мәдрәсә мөгаллимнәребез үзләре дә даими рәвештә Казан һәм Мәскәү югары уку йортларына барып, квалификацияләрен күтәреп торалар. Шәкертне тәрбияләү өчен мөхит кирәк. Мәчет белән мәдрәсәнең бер бинада булуы нәкъ шушы таләп ителгән дини мөхитне тудыра. Бу үз чиратында белем бирү белән бер рәттән шәкертне күркәм әхлаклы дин әһле итеп тәрбияләргә дә булышлык итә. Бүгенге заманда гыйльми яктан һәм шулай ук интеллектуаль, әхлакый яктан да югары торган, актив булган дин белгечләре кирәк. Мәдрәсәдә үткән төрле интеллектуаль кичәләр, уеннар, бәйгеләр, викториналар, брейн-кринглар,
катнашучыларга һәм тамашачыларга үзләренең аңь даирәләрен киңәйтергә, рухи яктан байырга ярдәм итә. Ак мәчеттә оештырылган спорт масса күләм бәйгеләрендә шәкертләр, укытучылар, мәхәллә яшьләре актив катнашалар. Мондый чаралар җәмәгатьчелекне берләштерә һәм ныгыта. Ел сайын теннис, кул көрәштерү буенча бәйге үтә. Һәр атна сайын мәхәллә яшьләре шәһәрдәге махсус майданчыкта футбол уйныйлар. Аларга карап башка яшьләрдә дә спортка, сәламәт тормышка омтылыш барлыкка килә. Көзгә һәм язгы айларда ел сайын шәкертләр өчен оештырыла торган Кама буена барулар аеруча көтеп алына. Табигать кочагына чыгып мондый ял итүләр бик тә кызык һәм мавыктыргыч була. Нык истә кала. Уку елы башында инде традиция рәвешендә экстремизмга каршы көрәш дигән темага ачык дәрес үткәрелә. Мондый белем бирү шәкертләргә профилактик чара булып, динебезгә хас булмаган юнәлешләрнең зарарын, алардан ерак тору кирәклеген аңлата. Яшь гаиләләр белән эшләү бик тә әһәмиятле чара. Гаилә мәсьәләләренә кагылышлы кичәләр, түгәрәк өстәлләр, очрашулар үткәрелеп тора. Балалар безнең киләчәгебез. Кичкенә туганнарыбыз да игътибардан читтә калмыйлар. Алар өчен төрле тематикага арналган рәсем ясау бәйгеләре, шигърият кичәләре, иҗади конкурслар, дини викториналар оештырыла. Шәһәр республика күләмендә үткәрелгән чараларда да Ак мәчет командалары актив катнаша. Урындагы мөселманнар яратып караган Кыйбла телевизион тапшыруында мәдрәсә хәзрәтләрен еш күрәбез. Күңел радиосыннан мәдрәсә остазларының вәгазьләрен гел ишетеп торабыз. Ислам нуры газетасының битләрендә аларның чыгышларын, дини сорауларга җавап бирүләрен укый алабыз. Өлкәннәрне хөрмәт итү динебез таләп иткән изге эшләрдән. Бу яктан бездә олыларга һәр даим ихтирам күрсәтелә. Һәр ел сайын берничә тапкыр олыларны хөрмәт итү мәҗлесе үткәрелә. Мәдрәсәнең үз студиясе булуы эшчәнлекне киңрәк даирәдә алып барырга мөмкинлек бирә. Студияда әзерләнгән материалларны, хәзрәтләрнең җомга вәгазьләрен YouTube-ка кереп карарга мөмкин. Дин һәм фән дигән төшенчәнең тормышка ашуын без Ак мәчет мисалында күрә алабыз. Биредә бөтен Русия һәм халыкара күләмдә фәнни-гамәли конференцияләр үтүе моңа дәлил булып тора. Бу исә үз чиратында мәдрәсә эшчәнлеген бөтен дөнья күзлегеннән бәяләргә ярдәм итә. Хәзер инде традициягә әйләнгән мондый олы чара Ак мәчет диварында 4нче тапкыр үтә. Әзерлек рәвешендә конференцияләр алдыннан Казан Идел буе федераль университетының Ярчаллы институты һәм Ярчаллы дәүләт педагогик университеты галимнәре төрле темаларга арналган лекцияләр белән чыгыш ясыйлар. Мондый аралашулар ахырында төрле сорауларга җавап бирелә, җанлы аралашу барлыкка килә. Чыгыш ясаучылар да, тыңлаучылар да үзләренә файда алалар. Лекция сөйләүче галимнәр дин тоткан аудитория белән аралашу тәҗрибәсен туплай. Тыңлаучыларга килгәндә, алар дөньяви галимнәрнең карашларын аңлый башлыйлар. Нәтиҗәдә ике якның да дөньяны, чынбарлыкны күзаллау даирәсе киңәя. Шулай итеп бер-беребезне аңлыйбыз һәм хөрмәт итәбез. Мөселман мәгарифе тарихын өйрәнү галимнәребезгә, гыйлемгә, тарихыбызга карата хөрмәт, ихтирам тойгыларын уята. Бу исә тәрбияви педагогик максатларга ирешергә ярдәм итә. Бу яктан 2016 елның декабрь аенда Татар ислам дине мәгарифе тарихын яктырткан музей ачылды. Тантананың алдыннан шушы олы темага багышланган фәнни-гамәли семинар узды. Биредә күренекле дин һәм фән галимнәре, билгеле шәхесләр чыгыш ясады. Чараның икенче өлешендә галимнәр дини мәгарифкә багышланган түгәрәк өстәлдә катнаштылар. Ачылган музей шәкертләрдә, мәхәллә халкында, шәһәр мөселманнарында зур кызыксыну уятты. Әлеге вакытта музей эшчәнлеген дәвам итә. Мәдрәсә шәкертләренә, якшәмә мәктәпләре укучыларына һәм килгән кунакларга ислам мәгарифе тарихы белән таныштыру экскурсияләре оештырыла. Ак мәчет
мәчет остазлары һәм шәкертләре Татарстанда һәм Русияның башка төбәкләрендә үткәрелгән дини гыйльми чараларда, конференцияләрдә, форумларда, түгәрәк өстәлдәрдә актив катнашалар. Мәскәүдә һәм Казанда оештырылган олимпиадаларда шәкертләребез югары нәтиҗәләр күрсәтәләр. Бу уку елында ачылган Болгар академиясендә мөселман мәгариф оешмалары мөгаллимнәренең 5нче халыкара форумына мәдрәсәбездән зур делегация барды. Форум ахырында безнең укыту бүлеген һәм документация торышын югары бәяләү эшебезнең уңышлы барганын исбатлый. Ак мәчет мәдрәсәсе гыйльми һәм фәнни хезмәттәшлеккә зур игътибар бирә. Күп еллар инде Казан, Уфа, Яр-Чаллы, Алабуга югары уку йортлары галимнәре белән аралашу, алар белән тәҗрибә уртаклашу дәвам итә. Декабрь аендагы сәфәрдә Русия Фәннәр академиясенең Уфа фәнни үзәгенең Тарих, тел һәм әдәбият институты, Башкортстан Республикасының Милли архивы, Башкорт дәүләт университеты, Башкорт дәүләт педагогик университеты эшчәнлеге белән танышып үтелде. Санап кителгән эшләр тырышлыкларыбызның бер өлешен тәшкил итә. Мондый уңышларга ирешүнең сәбәбе куелган дөрес максатка ярашлы рәвештә мәдрәсә коллективы, мәхәллә мөселманнары, Чаллы мөхтәсибәте, Татарстан дине нәзарәте һәм дөньяви галимнәр белән бергәләшеп эшләү нәтиҗәсендә күренә.